Бисмилла, альхамдулилля, вассалату вассаламу аля набина Мухаммад ва аля алихи ва сахби әҗмәгыйн. Әмма бәгъд. Әләмнәрнең хуҗасы булган, төрледән-төрле нигъмәтләр биреп торучы Раббыбыз Алла Субхана Тәгалә бер үзенә барча мактау хәмд сәнәләр булсын. Һәм түребездән чыккан салават шәрифләр дә Шушы мөбарәк хәдисләрне сөйләгән, Коръән хөкемнәрен өйрәткән сөекле пәйгамбәр саллаллаһу рухына, аның әһлел бәйтенә барып ирешсә иде. Һәм без менә Имам Ән-Нәвәвиның Изгеләр бакчасы дигән китабын укуны дәвам итәбез. Һәм түбәндәге хәдискә килеп җиттек. Ул хәдис Тирмизи җыентыгында килә торган хәсән дәрәҗәсендәге хәдис. Бу хәдис Не, бәлки кайберәүләр ишеткәне дә бардыр, әмма гамәлдә генә кулланырга бик авыр булган хәдис. Күбебез бу хәдис белән инде яшәми, яшәргә тырышса да инде онытып җибәрә, чөнки чынлап та бу хәдисне тормышка ашыру ул бик кыен, бик читен. Әмма кеше динен, тәкъвалыгын арттырасы килә икән, ныгытасы килә икән, ул һичшиксез омтылачак бу хәдис белән инде яшәргә, гамәл кылырга. Пәйгамбер саллаллаху әйтте: "Мин хуснил ислами мар'i тәркуху ма ла я'нихи" ди. Кешенең ди, менә бу ислам диненең яхшы дөрес итеп тотуының ди бер галәмәте ди, аңа кагылмаган нәрсәләрдән ерак булуы ди. Ягъни аңа кагылмаган нәрсәдән баш тартуы. Мәсәлән, сиңа дөньяңа да, динеңә дә шушы мәсьәлә, шушы проблема кагылмый икән, син аңа тыкшынмыйсың. Һәм шулай эшләсәң, бу синең динеңнең яхшылыгын, камиллеген күрсәтә. Әгәр дә инде кызыксынасың икән, бу сүзләргә дә һәм гамәлләргә дә кагыла. Әмма күп очракта бу хадис безнең каршы килә нәрсәгә? Әйе, сүзгә, телгә. Гадәттә үзебезгә кирәкмәгән, дөньябызга да файда бирмәгән, ахирәтебезгә дә файда бирмәгән гамәлне бик эшләргә бик э, ашкынмыйбыз без. Әмма тел мәсьәләсендә инде телне без уйлыйбыз, ул гамәл түгел дип. Әмма без онытабыз, телебез өчен дә без Аллаһ каршында җавап тотачакбыз. Теге Гомар ибн Азиз әйткән бит, күп кеше ди, сөйләшүне ди, гамәлгә санамый ди. Әмма ул оныта ди. Теге ничек Муаз ибн Җәбел э, пәйгамбер саллаллаху сораган бит, без һәрбер сүзебез өчен дә җавап тотачакбыз дигәч, пәйгамбер саллаллаху нәрсә диде? Шушы сүзегез өчен ди, җәһәннәмгә ыргытылачаксыз әле ди. Әгәр дә гөнаһлы, начар сүзләр сөйләсәк инде. Һәм тормышка кайтсак, чынлап та без менә үзебезгә кагылмаган дөньябызга да, ахирәтебезгә дә файда бирмәгән әйберләр белән кызыксынабыз. Шулай бит, мәсәлән, э, дустыбызны күрдек икән, бер кеше белән сөйләшеп тора. Без нишлибез? Кем иде әле бу? Э, нәрсә кирәк аңа? Ул кем икәнен дә нәрсә кирәген берни файда бирми безгә, шулай бит? Яки син кичә кая булдың соң? Әгәр дә әгәр дә син работодатель, эш бирүче түгел икән, теге э, нәрсәгә эшкә килмәдең, гозерең бармы дип, ансы икенче мәсьәлә. Ә менә болай э, сүз булсын өчен генә әйтәбез бит инде. Каян кайтасың, кая бардың? Ул берни файда бирми безнең дөньябызга да, ахирәтебезгә дә. Әмма сүз булсын өчен дип әйтәбез. Әмма онытабыз. Нәрсә без бит хәдискә каршы киләбез. Пәйгамбер саллаллаху юлына. Пәйгамбер саллаллаху әйтте бит, диннең яхшы күрсәткече үзеңә кагылмаган нәрсәгә кысылмау диде. Аңа да үзебезгә кирәкмәгән нәрсәләр белән шөгыльләнү бик хуп күрелми безнең динебездә. Һәм менә бу хәдисне Бигрәк тә күренә, гамәл кылынмый. Кая? Әйе, авыл җирлегендә. Чөнки авылда кеше бик кызыксынучан, шулай бит, үзегез дә беләсез. Тәрәзәдән карап торалар, капка ярыгыннан карап торалар, кем килде икән моңа, Нишлиләр икән болар? Кая киттеләр инде? Әле җитезләре, шустрыйлары капканы ачып, "Кая, кая киттегез?" дип сорыйлар, шулай бит? Кая барасыз? Каян кайттыгыз? Нишләдегез? Кемнәр килгән янда? Бу җавап кесәдә безнең акчаны да арттырмый, интеллект IQ-ны да өскә күтәрми. Шулай бит, ниндидер гыйльми тәҗрибә дә бирми. Әмма нишләптер безгә ул кызык. Әмма шушындый кирәкмәгән нәрсәләр белән шөгыльләнү, кызыксыну безнең вакытны калдырмый кирәк булган әһәмиятле нәрсәгә. Чөнки безне сораулар борчый, кем аңа килде, кая киттеләр, гел борчый, WhatsApp-ына яза, кая киттегез, син күрмәдеңме, кая китте икән дип. Авыр бу хәдис белән инде яшәргә, шулай бит. Нә динебезнең дә бит инде тышкы һәм эчке күрсәткечләре бар. Менә бу диннең инде тышкы күрсәткече булып тора. Әгәр дә без кызыксынмыйбыз икән үзгә кирәкмәгән әйберләр белән, бу күрсәтә динебезнең инде төзек булуын, сәламәт булуын. Теге бер галимнән, хикмәт иясеннән сораганнар бит. Менә син ничек шундый зур дәрәҗәләргә ирештең дигән. Ну, шундый хикмәт иясе булдың, галим булдың. Ул әйткән, өч сәбәп дигән. Өч гамәл. Һәр вакытта да дөресен сөйләү. Тапшырылган әманәтне үтәү. Һәм өченчесе үзеңә кагылмаган файдасыз нәрсәләр белән кызыксынмау. Чынлап та ни тирән мәгънәләр. Һәм карагыз, Алла субхана ва тәгалә дә менә мөминнең сыйфатларын хакыйкый менә тормышын файдалы итеп э, кулланган мөминнең сыйфатларын тасвирлаганда Мөминнәр сүрәсендә менә Алла субхана ва тәгалә әйтә өченче аятта менә кемнәр ул мөминнәрне сыйфатлап китә дә кайсылар ди Вәлләзина һум ганил-ләгви мугаридун ди. Алар ди сүзләрдән, файдасыз эшләрдән баш тарталар ди. Ләгу. Ягъни файдасыз, буш нәрсәләрдән. Сүз булсынмы, гамәл булсынмы, шуннан баш тарталар икән, менә бу мөминнең сыйфаты ди. Без бит мактанырга яратабыз. Шулай бит, мөселманмы син, мөминме дигәндә без беләбез бит, мөселман бар, мөмин бар, мухсин бар. Без үзебезне мөминнәрдән саныйсыбыз килә. Мөмин ул бит зур дәрәҗә, шулай бит. Әмма мөминне сыйфатланган сыйфат белән сыйфатландыкмы соң без шушы кемнәр ул мөмин дигәндә алар буш һәм буш сүзләрдән һәм файдасыз гамәлләрдән баш тартучылар ди. Без менә безгә файдасыз булган нәрсәләрдән арындыкмы? Яки ярар, кеше белән торганда кайбер буш сүзләр кереп китә инде, шулай бит. Ә тегеләй әйткән, болай әйткән икән, э, син ишетмәдеңме соң әле дим. Монда тагын бер кабатлыйм. Әгәр дә эшебезгә чынлап торып теге э, файда нитмәгән булса гына. Файда бирмәсә генә, әйтәм бит инде, начальство буласыңмы син, бәлки мәсәлән, син укытучы ди, синең шәкертең килмәде ди, син кызыксынасың, теге авыртмый микән дип. Авыртса, чөнки бит инде э, барып хәлен белеп була, дога кылып була, ярдәм итеп була. Бу аңа керми. Ә менә просто так. Шул турыда сүз бара. Бер ни, э, ни сөйләшергә тема бетте дә, әйдә шундый буш сүз сөйләш. Юк, бетте икән, тик тор. Чөнки Пәйгамбәр саллаллаху алейһи нәрсә диде? Мән кәне юмину билләһи. Просто так кына әйтми бит. Тик тор дип, эндәшмә дип. Мән кәне юмину билләһи вәл яумил ахир ди. Кем Аллаһка һәм кыямәт көненә ди, нишли ди? Ышанды икән ди, инанды икән ди, бер шиксез ди. Фәльякул хайран. Хәерле, файдалы, яхшы гына сүзләр әйтсен ди. Әүлә ясмут. Әгәр дә анда юк икән инде бирерлек, хәерле, яхшы сүз. Аңа хәерле нәрсә ди? Эндәшмичә тору. Сүз булсын өчен әңгәмәне э, поддержать итим инде дип файдасыз нәрсәгә керәсең икән, син инде шушы мөэминнәрнең сыйфатыннан арынган буласың. Шуңа да хәтта кешеләр белән торганда буш сүз китте икән, китеп баруың хәерле. Ни өчен хәерле? Чөнки Аллаһ Тәгалә шулай диде Фуркан сүрәсенең 72 аятендә. Ва иза марру биллагви марру кирама. Буш сүз сөйләүчеләр янында булса ди, ул анда тормас ди. Ягъни буш э, сүз сөйләүчеләр янында тормас ди, әдәпле рәвештә генә китеп барырлар ди. Менә бу тагын бер дәлил булып тора. Аллаһ субхану ва тааладан нәрсә дип? Мусульман кешесе мөмин дәрәҗәсенә ирешә икән, ул үзенә кагылмаган нәрсә белән кызыксынырга тиеш түгел. Ә бүген көннең бәласе бит инде ул. Ул чир, вирус. Ничә сум эшлисең, кая бардың? Шулай бит. Бер ни файдасы юк. Һәм шуңа да менә бу хәдис ди, әдәпнең нигезе ди. Менә әдәпле кешене каян аерып була? Әгәр дә аның диненә һәм дөньясына кирәкмәгән әйбер белән кызыксынмый икән, бу әдәпле кеше. Теге галимнәр әйткән бит, әдәпнең нигезе дүрт хәдистән тора дигән. Шуның берсе шушы дигән. Нәрсәләр дигән? Усулю әдәп. Әдәпнең асылы, нигезе. Беренчесе менә әйттек бит әле, Пәйгамбер саллаллаху нәрсә диде? Аллаһка һәм кыямәт көненә ышана икән, ул дәшсен хәерле сүз белән генә яки бер нәрсә дә дәшмичә торсын. Димәк, әдәпнең асылы беренче хәдис нәрсә? Мусульман кешесе бары тик файдалы, кирәкле сүз генә сөйләшергә тиеш. Ә андый сүзе юк икән, дәшми торсын. Икенче хәдисе нәрсә диде? Менә шушы хәдис. Үзенә кагылмаган нәрсәләргә тыкшылмаска. Кайбер вакыт инде хәбәрләр, ниләр килә, э, укыйбыз. Менә анда каядыр анда Мадагаскарда, Австралиядә тегеләй, болай, болай. Аны белдең ди, белмәдең ди, бернинди файда юк, шулай бит. Әйе, безнең җирлектә, безнең мәхәлләдә, безнең республикада, безнең тормышка тәэсир итә торган бер хәбәрләрне белергә кирәк. Кемгәдер бәлки ярдәм кирәктер, шулай бит, бәлки яңа закон. Ансы мон сүз бармый. Әмма әллә кайларда, әллә инде теге имансызлар анда әллә нәрсә яталар икән безгә бит инде. Берни файда бирми, шулай бит. Яки анда укыйбыз без, теге артист нинди күлмәк кигән, нинди э, трусик алган анда, 50 меңгә кошелек алган анда. Нәрсә инде, буш, берни файдасы юк. Кем белән йөри, кем белән йоклаган, кемне алыштырган анда. Без шуны укыйбыз, тыңлыйбыз. Димәк, безнең динебез әле камил төзек түгел. Чөнки без безгә файдасыз булган нәрсәләр белән кызыксынабыз. Һәм өченчесе ди, лә тәгъдаб, ачуланма дигән. Өченче нигез әдәпнең, чөнки ачуланып кеше нишли кызып китә, файдасыз сүзләр сөйли, Һәм дүртенчесе, әл-муъмину юхиббу ли ахихи ма юхиббу ли нәфсихи ди. Мөмин кеше ди, тагын мөселман дими, мөмин, мөселманның дәрәҗәсеннән өстенрәк. Ул нинди ди? Үзенә теләгәнне ди, башкаларга да теләүче, кардәшенә теләгәнне. Үзенә тели икән хәерлелек, кардәшенә дә тели. Үзенә тели икән яхшы машина, кардәшенә дә тели. Үзенә тели икән файдалы гыйлем, кардәшенә дә тели, чакыра шушы файдалы гыйлем алырга. Шуңа күрә үзебезгә менә анализ ясыйк. Шушы хәдис белән инде без гамәл кылабызмы яки инде киресенчә. Чөнки менә Аллаһ Субхану Тәгалә дә Ниса сүрәсендә әйтә, менә бу әңгәмәләрнең ди, сөйләшүләрнең ди, хәерлесе шул гына ди. Ниндиләр ди? Ла хайра фи кәсирин мин наҗвахум илля ман амара би садакани ау би мәгъруфин ау ислахин бейнән нас. Хәерле түгел ди, күп сөйләшүдә ди. Хәерлек юк ди күп сөйләшүдә. Күп әңгәмә коруда, диалог алып бара. Иллә дә мәгәр яхшылыкка әмер итү генә булмаса ди. Берәр кешегә булышырга, кушасың, әмер итәсең, кешеләрне татулаштырасың. Менә шундый яхшылыкка өнди торган, яхшылыкны күрсәтә торган әңгәмә сөйләшү түгел икән ди, ул әңгәмәләрне сөйләшүләрнең күбесе файдасыз ди. Пәйгамбер саллаллаху алейһи әйтте бит, Тирмизи җыентында килә торган хәдистә, Ибн Мәҗәһтә дә килә инде. Һәрбер адәм баласының сүзе ди, аңа каршы бара ди. Кыямәт көндә аның сөйләгән сүзе аңа каршы барачак ди. Иллә дә мәгәр яхшылыкка өндәсә, начарлыктан тыя торган сүз булса ди, һәм Аллаһны зикр итү. Коръән уку, тәсбих, тәхмид, ла иляһ, шушы гыйлем мәҗлесләре. Кешегә әйтәсең бит теге, нишләп дәрескә килмисең, нишләп анда китап укымый, ә вакытым юк, тегеләй. Ә болай уйласаң, аның сөйләшүе, аның 90% сөйләшү нәрсә? Гайбәт, кеше тикшерү, кирәкмәгән нәрсәне уку. Коръән укырга вакыт юк, әмма артистлар нишләп йөри, кем белән йоклый, кем белән йөри, күпме акча эшли, анысын өйрәнергә, кызыксынырга вакыт бар. Мәчеткә гыйлем алырга, Коръән укырга, өйрәнергә, фикхны ничек дөрес итеп гыйбадәт кылырга, ничек дөрес итеп Аллаһка ышанырга, аңа вакыт юк безнең. Әмма YouTube'тан лай бит, төрле блогерларның кая барганын, нишләгәнен инде карарга безнең вакыт бар. Әмма ул безгә берни файда бирми. Ә менә бу өйрәнү, уку, анысы безгә файда бирә, тормышыбызны яхшырта. Шуңа да э, галимнәр нәрсә ди? Әгәр дә кеше аңа кагылмаган нәрсә белән кызыксына башлый икән, аңа файда китермәгән, файдалы эшенә вакыты калмый ди. Файдалы эшенә вакыты калмый ди. Әгәр дә үзенә кирәкмәгән файдасыз гамәлләр белән шөгыльләнә башласа ди. Һәм менә бу исламның яхшы күрсәткече дидек бит, диннең камиллеге дидек. Һәм динебез яхшыра барган саен, динебез камилләшкән саен, Аллаһы Тәгалә мондый камил дин тотучыны әҗерен уннан артып 700 мәртәбә хәле арттыра. Сахих Муслимда килә шундый хәдис, Пәйгамбер саллаллаху алейһи әйтте: "Иза ахсана ахадукум исламаху" ди, берәрсегез ди, динен ди яхшыртса ди, камилләштерсә ди, фәкуллу хасанати я'малуха туктабу би ашрати амсалиха. Бу кешегә ди, ул кылган изгелегенә ди, 10 әҗер савап бирәчәк ди. Һәм ул әҗерен ди, ул арттырачак ди, илә сәб'амиятин ди'аф. 700 мәртәбәгә ди арттырачак ди. Әмма ди гөнаһын ди ва куллю сәйя ямалуха туктабу бимислиха. Әмма гөнаһын ди шул кылган микъдарда гына инде язачак ди. Һәм Ән'ам сүрәсендә дә Аллаһ субхану тааля әйтәч, Мән җа бил хасанати фалаху ашру амсалиха. Кем ди берәр изгелек кылса, 10 әҗер бирәчәк ди. Һәм э, Ниса сүрәсенең 40 нчы аятында да әйтә, "Ва ин таку хасанатун юдаифха ва юти мин ладун аҗран азима" ди. Нәрсә ди? Кем дә кем ди берәр изгелек кыла икән ди, ул аны арттырачак ди. Һәм бик зур әҗерләр бирәчәк ди. Без үзебезнең изгелегебезне телибез икән, артуын. Менә дөньяда да бит без бит телибез безгә сөйләшкән, мәсәлән, эшкә кердек 30 мең зарплата дип. Без бит яратабыз 30 мең генә алырга түгел, ә 35-40 премияләрне өстәп бирүен, шулай бит? Ә нишләп соң без динебездә теләмибез әҗерне, савапны күбрәк алырга? Ничек итеп менә шушы файдасыз, кирәкмәгән нәрсәгә кысылудан ерак булып? Менә шундый булабыз икән, Аллаһ Тәгалә нәрсә? Арттырамын ди. 700 мәртәбә хәтле. Әйе, авыр бу хәдис белән инде яшәргә, гамәл кылырга. Әмма һәр көнне бераз гына булса да кирәкмәгән, файдасыз видеороликлар караудан туктаса, Сөйләшкәндә дә кеше тикшерүне әзрәк киметсәк, һәр көнне эшләсәк, Алла субхана ва тааля һичшиксез инде безне коткарачак, отышта булачакбыз. Алла субхана ва тааля шушы хәдис белән инде гамәл кулланырга нык иман биреп, тәкъвалыгыбызны арттырсын иде. Субханакалла бихамдик, ашһаду ан ла илаһа илля анта, астагфирука ва атубу иләйк.